Hayırlı kez siz Müslüm televizyonda topşuların qarasız yanlıqlar шығарылышы bilan studiyada men Dilma Afzalova va жетігімізде болған оқиғалар турында қысқаша. Қыш her vaqt күтмәгәндә килә. Узган атнада қар яуы, көннәрнең кисәк суытуы юлларда иминлекне кукшатты. Шоферлар кагыйда бозмыйча гына йөри белми. Юхиди штрафларына ташламалар кертелсә дә, юл хәрәкәте кагыйдәләре бозу очраклары кимемәде ди ДАИ хезмәткәрләре. Теманың дәвамы алдагы сюжетта. Юллардагы иминлек мәсьәләсе һәр вакыт актуаль булып кала һәм иминлек күп очракта машина йөртүчеләр кулында. ЮХИДИ хезмәткәрләре белән чыккан рейдта без шоферларның юл йөрү кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә үтәп йөрүләренә игътибар иттек. Шунысы бар, бик күпләр иминлек каешын эләктермичә йөри. Бала креслосын кулланучылар да аз, светофорның кызыл утына да чыгып китәләр. Хәзер машина йөртүчеләр өчен бигрәк тә җаваплы шур. Бу беренче кар төшү, безнең менә 31 октябрьдә гына беренче кар явы белән беренче сәгатьләрдә 4 машина юл һәлакәт теркәлде. Сөйнешкә дип әйтергә кирәк, монда имганүчләр юк, машиналарына техник зыян алдылар. Беренче кар төшү белән юл транспорт һәлакәтләре саны да арткан. Бер көн эчендә теркәлгән аварияларның барысында да машина йөртүчеләр үзләре гаепле. Җәйге көпчәкләрне кышкысына алыштырмау сәбәпле машиналар барган юлдан чит тарафка кереп китеп, юл читендә торган машинага да килеп бәрелгән, үзәк урам уртасына да килеп кергәннәр. Күбрәк инде безнең иминлек каешы тагылмау, машинаның иминиятләштермәү, машина күбрәк шушы хәзер. Тизлекне дөрес сакламау. ЮХИДИ инспекторлары шоферлардан юлларда тагын бер мәртәбә игътибарлы булуларын сорый. Шуны онытмагыз, кешеләрнең гомерләре сезнең кулларда. Илия Шаймиева, Вадим Миннебаев, Müslüm телевидениесе. Хуҗалыкларда кыр эшләреннән бушаган авыл хуҗалыгы техникасын кышкы саклауга кую бара. Елдагыча бу мөһим эшнең барышын компетентлы белгечләрдән торган махсус комиссия тикшерде. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләреннән, район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе белгечләреннән торган комиссия узган атнада хуҗалыкларда булды. Бу вакытта тулырак Альфин Нурманова репортажында. Соңгы елларда басу эшләре үзебездә һәм чит илдә җитештерелгән кыйммәтле яңа техника җилкәсенә күчеп килә. Чөнки хуҗалыкларның машина трактор паркы энергоресурс саклау технологиясенә нигезләнгән югары егәрлекле заманча техника хисабына нык кына яңара. Узган ел гына да районга 1 миллиард 500 мең сумлык яңа техника кайткан иде. Быел 12 берәмлек бөртекле ашлык комбайны, шул кадәр үк егәрле трактор сатып алынды. Яңарту бер нәрсә, техника белән сакчыл эш итмәгәндә, аларның бик тиз сафтан чыгуы да ихтимал. Шуңа күрә комиссия членнары авыл хуҗалыгы машиналарын кышкы саклауга куюда тиешле таләпләрнең үтәлүенә игътибар итте. Машина трактор паркларының чисталыгы, территорияда юлларның төзеклеге дә исәпкә алынды. Күренеп тора, барлык хуҗалыкларда да диярлек җир эшкәртү техникасы, культиватор һәм чәчкечләр чистартып кышкы саклауга куелган. Шарланган гидроцилиндрларын складка керткәннәр. Салдырасы үз елларына алып, тиешле таләпләр буенча урнаштырганнар. Тагылма коралларны график буенча төзекләндерүгә керешүчеләр дә бар. Комиссия бөртекле ашлык, терлек азык әзерләү комбайннарының торышында бәяләде. Ремонт мастерскойларының сезонга әзерлеге, ремонт эшләрен башкаручы механизаторларга тудырылган эш шартлары, техника куркынычсызлыгы кагыйдәләренең үтәлеше дә игътибардан читтә калмады. Белгечләр кыр эшләреннән туктаган техника 10 календарь көндә гос таләпләренә туры китереп саклауга куелырга тиеш дип белдерде. Ачык мәйданчыкта сакланасы агрегатларының электр җиһазларын, резина һәм полимер материаллардан эшләнгән частьләрен, тросларын һәм кискеч пычакларын складка тапшыру таләп ителә. Һәрбер эштән кайткан техника чистартылып, гос таләпләренә җиткерелеп саклауга куелырга тиеш. Чөнки коррозия шулай ук Асадык яуган яңгырда, кояшы да бөтенсе дә бит инде. Тәгәрмәчендә биза гидроцилиндрларында, Müslüm районында бик позитив яхшы эш башланган. Август Müslümдә, Агромастерда практически бөтен кайткан техника чистартылган. Тикшерү нәтиҗәләре буенча беренче урын Исламов крестьян фермер хуҗалыгына бирелде. Икенче урында Туган Як агрофирмасы, өченчедә Авзалов крестьян фермер хуҗалыгы. Альфин Нурманова, Вадим Миннебаев, Müslüm телевидениесе. Соңгы елларда җирлегебездә ярминкәләр еш була. 4 ноябрьдә узган ярминкә Халыклар бердәмлеге көне һәм Татарстан Конституциясе көне уңаеннан оештырылды. Ярминкәләрне көтеп алабыз ди райондашларыбыз. Бу аңлашыла. Кибетләр белән чагыштырганда ярминкәдә продукция күпкә арзан. Сәүдә барышы турында алдагы сюжетта.
Ярминкәгә халык күпләп килгән иде. Бу аңлашыла да. Бу көнне җаның теләгән продукцияны да, кием салымын башкасын да дигәндәй бер урында, бер сәүдә мәйданынан табып алырга була. Аннарысын халык үз җирлегебездә җитештерелгән чиста, файдалы һәм чагыштырмача арзанлы продукцияга өстенлекне бирә. Bütün gerekli yerler var. Ne biz çıktık buralarga. Yarminka endi jıl sayın bular. Allah'a şükür. Yarminka degan kun suyunib kelamiz. Narsa alasimiz bizda bor. Butun xalqning ko'ngillari ko'tarinki bo'lib turganda Allah'a şükür. Yarminkaga chiqasinglar kelib turadi. Yarminkalar bit boy, Allah'a şükür. Kunlar aybat kishilar ko'p, sotuvlar o'ta. Bu yarmarkalar bik eybat endi mana ularni shastroq uyushtirsalar eybat. Или даже shastro bo'lmasa da o'zining bir определенный yarmarka o'rni bo'lsa, plощадкасы. Otna sayin shigarga, otna sayin mana shu yurib qo'ytirga. Siz aytmoqchi tugan tomoshalarni ko'rga, do'st ishlarini ko'rga bik eybat bo'lar edi. Bik eybat bo'ladi. O'tganda bir eybat bo'ladi. Bu yurga İtler var, bütün eyberler Allah'a şükür. Pensiyalarını alıp turabız. Hürmetli kayındaşlar, sizni şu motor beyram bilen kutlayım. Bik motor uyuşturulgan, bik köp tovarlar çıkkan. İlk motor atıp Yarminkalar uyuşturana rahmet. Yarminka uyuşturana bir kelip ko'rib biteyim dedim. Korkuttumda. Сегодня байрам bilan все муслимский район всех поздравляем. Сегодня продаем свои огород, сухофрукты, жемчужlar. Ярминкәдә сайлау мөмкинлеге дә зурдан иде. Теләгән кешегә ите, балы, балыгы, бодай, фураж саламына кадәр бар иде. Рәхим итеп алгына. Фаиза кооперативы һәм Икамил җәмгыяте кызлары сөт ризыклары белән дә сату итте. Ярминкәгә килгән бар халыкны кайнар чәй, җылы коймак, башка чәй тәмнәре белән дә сыйлады. Бәхиҗә Бахавованың дары үләннәре, тозланган гөмбәләре бу юлы да аеруча күп сатып алучыларны җәлеп итте. Bugünkü günkü yarminka şok katam, şu kadar köp kilgenler, Olabuğadan da kilgenler, Ellekoylardan kilgenler, agitatsiya eybet bulgan iken dip suyunu biriyim. Mene köpmü kişilerini kuvandıralar. Mene özüm de köpmü eyber alıp çıktım. Şimdi uyuşturgan kişilerge, hocalarga, yermeyince telefondan da ettiler, gazetalarda da, radyodan da bildirim yasadılar. Bir tür rahmet uyuşturgan kişilerge. Bugün bizning bayram hurmatine Müslim rayonida shu shoyma o'tirg'una bir yarmarka uyushtirdik. Bizning bugungi kunda 45 lab fermer ham shaxsiy ishtirokchilar o'z produksiyasini taqdim etadilar. Kelasi yarmarka bizning 23-noyabr kuni o'tadi. Ham kelasi yarmarkani olib jog'ini boshlab, tog'inda zo'roq etib, motorroq etib uyushtirib planlashtiramiz. Bu yarmarka bik motor uyushtirilgan, assortiment ko'p. Butun muslimlarni, yurtdoshlarini bayram bilan tabriklaymiz kela. Bayramlar bilan. Үзебезнең җитештерүчеләр белән бергә Башкортстан Республикасыннан Актаныш районы, Яршаллы, Алабуга, Түбән Кама шәһәрләре сәүдәгәрләре дә сәүдә рәтләрен тулыландырды. Ярминкәләр ике як эчендә атышлы. 50гә якын фермер хуҗалыклары һәм шәхси хуҗалыклар кош-корт итләре, сөт ризыклары, туңдырылган җиләк-җимешләр һәм башкасын тәкъдим итте. Ярминкә сатып алучыларны мул авыл хуҗалыгы продукциясе белән генә түгел, очсыз бәяләр белән дә сөендерде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе. 1 ноябрь көнне зур этнографик диктант агарту акциясы үтте. Акциягә Россия субъектларында яшәүчеләр генә түгел, чит илдә гомер итүчеләр дә кушылды. Акция халыклар бердәмлеге көненә багышлап оештырылды. Россиядә зур этнографик диктант акциясы 4нче ел рәттән үткәрелә. Әлеге чарада кайда яшәвенә, белем дәрәҗәсенә һәм социаль статусына карамастан рус телен белгән һәркем катнаша ала. Яшь буенча да чикләүләр юк. Этнографик диктант инде ул башка диктантлардан аерыла нәрсәсе белән, ул инде географик сораулар һәм тарихи сораулар белән аерылып тора. Бүгенге тестта безнең барлыгы 30 сорау. Бу диктант безнең районда 2 площадкада үтә, берсе Марибулярда, берсе монда Мизгел яшьләр үзәгендә. Диктант халыкның Россиядә яшәүче милләтләр этнография буенча белемен бәяләргә мөмкинлек бирә. Шул ук вакытта милләтләр һәм конфессияләр арасындагы мөнәсәбәтләрне көйләүдә ярдәм итә диләр оештыручылар. Акциядә катнашучылар 45 минут эчендә 30 сорауга җавап бирде. Сорауларның 20-се гомуми характерда булып, 10-сы региональ темага иде. Әлеге сорауларга җавап биреп, һәркемгә 100 балл җыю мөмкинлеге бирелде. Урта мәктәпне тәмамлаганга 32 ел. Моннан алда татарча диктант язу акциясында катнашкан идем. Текст уртача хатлаулыкта булды. Яза алдым. Хаталарым булмады дип исәплим. Һәр үзен хөрмәт иткән кеше җирлекнең тарихы, анда яшәүчеләрне, йолаларны белергә тиеш дип исәплим.
мындай диктантларны язу, үзеңне сынап карау кирәк. Захотелось писать принять участие в всероссийском диктанте на русском языке, так как прошло уже много лет с окончания школы, и захотелось проверить свою грамотность. Мы приехали в поддержку русского языка в нашем районе, что в поддержку его грамотности, и хотим, чтобы русский язык сохранял свои традиции. Үземнең белемемне тикшереп карыйсым килде. Шуңа шушы акциядә катнашырга башладым. Диктант язуда катнаштым, инде татарча диктант яз дигәндә. Ансы ничектер, ансын инде күрербез. Бусыннан да күрәсем килә, катнашасым килде инде. Пенсионер булсак та, иле ятасы килмәй. Менә шундый җирләргә йөрергә яратам. Кайда чакырсалар шунда барырга тырышам. Төрле чараларда катнашырга теләгем зур. Муслим районында акция 2 мәйданда оештырылды. Мизгел яшьләр үзәгендә узган акциядә 20ләп райондашыбыз катнашты. Марайбүләр мәктәбендә тагын 30 кеше диктант язды. Сорауларга җаваплар 10 ноябрь көнне www.miretno.ru сайтында дөнья күрәчәк. Шәхси нәтиҗәләр 2 декабрьдә игълан ителәчәк. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Муслим телевидениесе. 2019 ел Муслимда рухи әхлакый үсеш елы дип игълан ителде. Тәрбия гаиләдән башлана. Бала тәрбияләү белән нигездә әниләр шөгыльләнә. Алдагы сораштыру шуны истә тотып эшләнде. Гаилә һәм хатын-кыз, ана һәм бала. Бер-берсеннән аерылгысыз бу сүзләрнең чын асылын яши аңлыйбыз. Татар хатын-кызына нинди сифатлар хас булырга тиеш соң? Аларның гаиләдәге, бала тәрбияләүдәге роле нинди? Әлеге сорауларга җавап алу өчен берничә райондашыбызга мөрәҗәгать иттек. Аларның карашлары тәңгәл килерме, әллә фикерләр аерылырмы? Нәтиҗә ясау сезнең карамакта. Минем татар хатынына хас булган сифатларга ия булган әнием бар. Бүген инде тормыш иптәшем бар, кызларым бар. Иң беренче чиратта татар хатын-кызы үзенең булганлыгы, сабырлыгы, гаиләнең җылысын саклаучы, җылы учакны кабызучы буларак ул инде минем күңелемә мәңге уелып калган. Нинди генә хәлләр булганда да үзенең сабырлыгы белән, үзенең акыллылыгы белән, үзенең һәр нәрсәгә объектив бәя бирә белүе белән, һәм кешелеклелеге белән, һәм шулай уңган булганлыгы белән ул инде бүген бу образ минем күңелемдә яши, мин шулай күз алдына китерәм. Хатын-кыз ул гаиләдә акыллы булырга тиеш, сабыр булырга тиеш, сизгер булырга тиеш, уяу булырга тиеш, намуслы, гадел булырга тиеш, һәр баласын тигез күрергә тиеш. Һәм килеп чыккан проблемаларны инде ир белән хатын үзләре шишәргә тиеш, балалар алдында күрсәтмичә. Ләкин гаиләдә инде барсы да әйбәт булсын дисәң, менә шушы ислам кагыйдәләренә буйсынырга кирәк. Татар хатыны минем уйлавымча җитди, матур, тырыш, эшчән һәм итәгатьле булырга тиеш. Гаиләдә татар хатыны ул гадел, әдәпле, үзе балалар өчен үрнәк булырга тиеш гаиләдә. Иптәше өчен дә, тормыш иптәше өчен терәк булып, гаиләдә бер бөтен фикер йөртеп, балаларны тәрбияләүдә бик зур роль уйный. Әнкәй тәрбиясе нәрсә инде? Булгай бул, тегеләй бул дип бер кашан да ул өйрәтмәде. Мин аңардан күреп тордым. Эшләргә кирәк. Бу эшне башкарып чыгарга кирәк. Менә шул безне тәрбияләде. Хатын-кызның тәрбиясе минемчә үзе тормышта ничек үзен күрсәтә, шул балага күчә. Сораштырулардан күренгәнчә, гаиләдә хатын-кызның роле гаять зур. Ул тормыш дәвамчысы булган балаларга дөрес тәрбия бирүчедә, ир хакын хаклап, гаилә учагын саклап яшәүчедә. Шул ук вакытта хатын-кыз тәрбиялелек, сабырлык һәм чыдамлылык үрнәгедә. Гүзәл затларыбыз үзләренең яшәү үрнәкләре белән җәмгыятебезнең киләчәк буынын тәрбияләүгә әйтеп бетергесез зур өлеш кертәләр. Эльфинур Нугманова, Вадим Миннабаев, Муслим телевидениесе. Шагыйрь сыйныфлар бу көннәрдә сынап карау имтиханнарын тапшыра. Әлеге төр сынау дәүләт имтиханнарына әзерлек максатыннан оештырыла. Сынап карау имтиханы БДИ форматында үтә. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә.
Бірден дәүләт имтиханы мәктәп тәмамлаучылар өчен дәүләт аттестациясының төп формасы. Белгәнебезчә, аның нәтиҗәләре югары һәм урта махсус уку йортларына укырга керү имтиханы да булып тора. 1 ноябрь көнне лицейда район мәктәпләренең 11 сыйныф укучылары 99 егет һәм кыз математикадан сынап карау имтиханы тапшырды. ЕГЭ форматында үткәреп карыйбыз тестирование. Бу безнең район күләмендә үтә бүген математикадан кичә үткәрдек рус теленнән. Беренче тапкыр үткәрәбез әле район күләмендә. Балаларны әзерләү максатыннан үткәрәбез инде. Процедурасын белән таныштыру. Biz yıl davamında şuşunday мероприятияларны үткәрәбез, һәм алар бик файдалы. Biz инде анализ ясап, алга таба ничек балаларны әзерләргә, нәрсәгә игътибар итәргә кирәклеген шушы пробный тестированиелардан соң билгелибез һәм алга таба әзерлекне дәвам итәбез. Менимчә, бу пробаларны үткәрү бик яхшы идея, чөнки без инде шушы процедураның чын экзамендә ничек үтәләчәге белән танышабыз һәм чыныга торабыз. Biz birinci tapkar şuşu egzaminlerini berip karayız rayon külem масштабында. Bu kişi biz Rus tilinden yazdık, bugün matematikadan yazabız. Biz özümüzün bilimlerimizni tekşirəbіз, nəticələrini kütüp alabız. Бірден дәүләт имтиханы Россия Федерациясының барлык субъектларында 2005 елда үткәрелә башлады. 2009 елда исә штат режимына керде. Ягъни мәктәпне тәмамлаучылар өчен дәүләт йомгаклау аттестациясының төп төре буларак закон нигезендә беркетелде. Лилия Шәймиева, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе. Балалар бүген көзге каникуллардан өлкән сыйныф укучылары имтиханнарга әзерләнә, башлангыч класслар күңел ача. Үзәк китапханәдә узган чарада 6 яшьтән 9 яшькә кадәрге балалар катнашты. Китапханәдә өлкәннәр өчен дә, балалар өчен дә чаралар оештырылып кына тора. Эстрада йолдызлар, язучылар да биредә еш кунак. Китап сөючеләр белән дә чаралар еш уза. Китапханәчеләр үзләре дә төрле бәйгеләрдә катнашып җиңүләр яулый. Менә быел гына без шикран тоттык, берсе Зөлфәт клубы. Безнең китапханәбездә эшләп килә, анда Сәләтле районыбызда сәләтле шигырь язучы балалар тупланды. Менә аңа 200 мең грант тоттык. Берсе менә балалар зонасы булдырылды китапханәдә. Ростис книга малыш дип атала. Бу безнең Россия Федерациясе гранты. Һәм менә берсе литературный кафе в библиотеке. Мөслим китапханәсе Ростис книга малыш һәм кафе в библиотеке грантларын откан. Балалар зонасы начар күрүчеләр өчен алма киштәсе грант акчалары хисабына ясалган. Җиһазларны да яңартканнар. Балалар биредә еш кунак. Китапханәдә оештырылган чара да алар өчен бәйрәмгә әйләнде. Библиотекага безгә анда бәйрәм ясадылар. Ошадымы бәйрәм? Әйе. Мин Тукайда укыйм 3нче сыйныфта. Мин библиотекада, монда бик күңелле. Biz монда бийбез, җырлыйбыз, уйныйбыз. Мин библиотека һәр вакыт йөрим, укырга бик яратам. Мин библиотекага Эмирҗан абыем белән, Имәрям апаем белән килдем. Без монда рәхәтләнеп уйныйбыз, бәйрәм яна бик яхшы. Всех тех, кто любит шутку, веселье и смех. Нәниләр мультфильм геройлары Нолик һәм Симка белән бергәләп җырлады, күмәк уеннарда катнашты, спорт ярышларында көч сынашты. Соңыннан тәм-том белән сыйландылар. Римма Авзалова, Вадим Миннабаев, Мөслим телевидениесе. Мәгъриф темасын дәвам итәбез. Балалар бакчаларында да бәйрәмнәр, төрле чаралар еш үткәрелә. Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасында көз бәйрәме узды. Бәйрәмне безнең иҗат төркеме тамаша кылды. Мөслимнең Кояшкай балалар бакчасында узган көзге бал бәйрәме һәркемдә җылы тәэсирләр генә калдырды. Балаларны алмаштырып куйганнар диярсең. Барысы да артистлар кебек. Шул кадәр ихлас, самими кызлар һәм малайлар шигырь сөйләргә дә, биергә дә атлыгып тордылар. Нәрсәләргә генә өйрәнмәгәннәр дип карадык. Табышмаклар да чиштеләр, төрле уеннарда да активлык күрсәттеләр. Күренеп тора, тәрбияче апалары һәр баланың сәләтен ача, үстерә, эшкә җигә белгән. Сабыйларның чыгышларын караганда әти-әниләр сөенеп утырды. Тәрбияче апалары Роза Исламова, Чулпан Рамазанова белән музыка җитәкчесе Олсу Сәгъдиеваның бала күңелен аңлый белүләре, алар белән ихлас күңел биреп шөгыльләнүләре күренеп тора. Көзге бал бәйрәменнән һәркем күтәренке кәеф белән таралды. Лилия Шәймиева, Мөслим телевидениесе. Район
оешма предприятиялар өз ишчәннәре арасында смотр конкурсы башланып китте. Быел ул Татарстан бәхет тапкан җирем җыр Биюлә Газиз Ватаның исеме астында бара. Иң беренче булып Мөслим инженерлык челтәрләре, янгын сүндерү бүлекләре чыгыш ясады. Узган атнада социаль яклау бүлеге белән почта һәм электр элемтәсе бүлекләре концерт куйды. Кичә район эчке эшләр бүлеге сәхнә тотты. Халык әлеге концертларны көтеп ала, яратып йөриләр мәдәният бүлеге хезмәткәрләре. 2 ноябрьдә авыл җитәкчеләренең КВН командалары арасында финал ярышлары узды. Анда бәйгенең зона турлары җиңүчеләре Митрәй, Түбән Табын, Исәнсев, Михайловка, Әмәкәй авыл җитәкчеләре командалары катнашты. Бәйгедә Митрәй кырмыскалары җиңү яулады. 2нче урынга Түбән Табынның Дөбер Шатыр командасы чыкты. 3нче урында Исәнсевтән Шундыйлар командасы. Бу көннәрдә Мөслимнең КВН командасы Казанда ширек финалда чыгыш ясый. Мөслим кырмыскасы командасында уйнаучы егет-кызлар турында Фәридә Гайнетдинова репортажы. Шаяннар һәм тапкырларның район командасы Мөслим кырмыскалар исемен йөртә. Аны Митрәй егете Рүзәл Минхажев җитәкли. Рүзәл үзе дә озак еллар Митрәй авылының кырмыскалар командасында чыгыш ясады. Команданың миниатюраларын уйлап чыгаруда башлап бирде, капитаны булды. КВН минем тормышта бик зур урын алып тора. Аның инде без юморларын без Митрәй кырмыска командасы белән һәрвакыт үзебез уйлыйбыз һәм тормышта менә авылда яшибез, бик кызык кешеләр бар. Аларның сүзләрен истә калдырабыз инде. Анасының тормышта булган проблемаларны, мәшәкатьләрне менә шушы КВН аша без ачырга тырышабыз. Бүген аның җитәкчелегендәге Мөслим кырмыскалары командасы республика күләмендә чыгыш ясарга әзерләнә. Командада 3 кыз һәм 2 егет. Алар Татар КВН лигасының беренче уенында катнашып ширек финалга уздылар. 3-8 ноябрь көннәрендә команда Казанның Габдулла Кариев театрында чыгыш ясаячак. Биредә алар Мәскәү шәһәре, Мамадыш, Орша, Балташ, Алабуга, Шүпрәле һәм Зәй районнар командалар белән көч сынашачак. Үзебезнең район җыелма командасына килгәндә яшьләрдә юмор көчле, үсеш бар. Алар инде һәрбер әйбердән кызык табырга тырышалар, башлары эшли. Ничек дип әйтим, төптән уйлыйлар һәм КВНның нәрсә икән аңлап баралар. КВНда уйнау инде ул минем өчен горурлык. Мин инде кызыграк шутить итә башладым. Аннары үземнең районым өчен горурланам. Шуның яклыйм дим инде. Бүтән командалар белән дә сөйләшкәндә инде без дуслашабыз, инде бүтән районнардан безнең дуслар күбәя. Бүген чыннан да һәр көнебездән көлкеле хәлләр дә, гыйбрәтле хәлләр дә табып була. Шулай да Мөслим данын яклаучы команда үз чыгышларында туган ягыбызның матурлыгын, Мөслимнең уңышларын күрсәтергә җыена. Аларга уңышлар телибез. Фәридә Гайнетдинова, Вадим Миңнебаев, Мөслим телевидениесе. Иң сәләтле кызлар Мөслимдә яши. Җиңү арты җиңү яулаган райондашларыбыз белән горурланмый мөмкин түгел. Чираттагы җиңү Армрай сынып белән шөгыльләнүчеләрнеке. 26 октябрь көнне егетләр Румыниянең Констанца шәһәреннән призлы урыннар белән кайтты. Җиңүчеләрне каршы алу тантанасында Лилия Шәймиева да катнашты. Кул көрәше буенча узган дөнья беренчелеге чемпионатында мөслимлеләрнең дә исемнәре яңгырады. Гимназиянең 9-нчы сыйныф укучылары Ислам Гайнуллин белән Илһам Бариевны, тренерлары Ларис Бариевны мөслимлеләр универсаль спорт залы янында каршы алды. Без инде әти-әни буларак үзебезнең улыбызның һәм аның класслашы Исламның уңышларына бик сөенәбез. Һичшиксез горурлык хисләре тоябыз. Аларга инде алда да шушы спорт өлкәсендә дә, уку өлкәсендә дә уңышлар телибез. Бу җиңү безнең улыбызның беренче җиңүләре генә түгел инде, моңа хәтле дә ул бик беренче урыннарда алды. Зур җиңүләргә иреште. Без аның өчен бик шат. Алдагы көрәшләрдә дә аңа бар тик җиңүләргә телибез. Это ребята со всех сторон образцы, можно сказать. И в учебе они, и в жизни, и в спорте, как вы видите. Но в дальнейшем мы им желаем только побед, не останавливаться на этом. Илһам белән Ислам мөслимебезне генә түгел, Татарстанны, Россияны яклады. Ислам Гайнуллин дөнья чемпионатының көмеш һәм бронза медальләре белән 2нче урын алып кайтса, Илһам Бариев 2 бронза медале белән 3нче урынга лаек булды. Бездә көтмәгән җиңү булып чыкты, ләкин җиңү бик авыр булды. Даже Грециядә дә бу хәтле конкуренция җыйды. Бик көчле командалар. Казахстан, Турция, Грузия, һәм инде вообще бер инде көндәшләр бик көчле. Бу ярышлардан соң бик нык
удивился мындай көші оңай инди инжик шөгөлдөгөндөрүнө нинди üzerine способность һәм бик шат мындай ирнешлерге һәм мындай такие результаты. Безнең җиңүгә ярдәм иткән безнең иң беренче очракта ул безнең тренерыбыз Ларс Хамбаш. Ул безгә бүтән максатларны куеп, безне бүтән шушы әйберләргә өмет иттергән. Аңа бик зур рәхмәт. Бүгінгі күндә дә егетләребез күнекмәләрен туктатмый. Алда тагын зур ярышлар көтелә. 14-16 ноябрь көннәрендә Алабуга шәһәрендә арым рейслек буенча Татарстан беренчелегенә катнаштылар. 27 ноябрь 1 декабрь көннәрендә Түбән Новгородта Идел буе федераль округы беренчелегендә көч сынаячаклар. Бу ярышлардан да җиңү белән әйләнеп кайтсын иде егетләребез. Лилия Шәймиева, Вадим Миннебаев, Мөслим телевидениесе. Бүгінгі шулар, мен Римма Абзалова сіздің білән сау боллашам. Бізден айырылмағыз, қайраттар білән сіздің. «2019 год в России объявлен годом театра. Проект «Театральное Приволжье» реализуется при поддержке полномочного представителя президента России в ПФО Игоря Комарова. Видеоверсии спектаклей победителей регионального этапа представлены на сайте театральное-приволжье.рф. Проголосовать за лучшую театральную постановку можно в ноябре по бесплатному номеру 8 800 350 35 43. Яңа машина аласы келе. Оқшасын ғына нишек жиясы? Күтме, күтерге керекми. Бәлки ришвет алырғадыр. Моның өчен бит төрмәгә ябачаклар. Тукта, хәтта уйларга да кирәкми. Ришвәтне бирүчене дә шулай ук җәзага тартачаклар. Дөрес юл бары бер генә. Намус белән эш итү юлын сайла. Это Антон, он фрилансер, официально нигде не трудоустроен. С тебя 100 рублей? И чтобы на пенсии он чувствовал себя спокойно и безопасно, ему надо всего лишь открыть брокерский счет с высокодоходными бинарными опционами для выхода на уровень пенсионного обеспечения равному стажу в 25 лет. Но гораздо проще зарегистрироваться как самозанятый и добиться того же в один клик. А остались вопросы? Приходи в фонд поддержки предпринимательства в Казани или к нашему представителю в каждом районе республики. С тебя 100 рублей. Ага, может, чек еще выпишешь? Уже выписал. Теперь честным быть просто. Я от дяди. Вас предупредили? О чем? О конспирации. Конечно. Я бы хотела снять у вас квартиру. Мы не говорим «квартира», мы говорим о тете. Хватит конспираций. Станьте самозанятым. Работайте легально. Зарегистрируйтесь в приложении «Мой налог» и платите налог по минимальной ставке. 4 или 6%. 5 постулатов здорового образа жизни. Возьмите гипертонию под контроль. Регулярно принимайте препараты, прописанные врачом. Контролируйте свой вес. Следите за уровнем сахара в крови и холестерином. Ежедневно проходите пешком 5 километров. Соблюдайте эти 5 простых правил на пути к своему здоровью.